конгрессінің татар стратегиясы деген документ қабыл еттік. Біз аны тұрмышқа жеткізуге тиіспіз. Һәм биыл енді біздің конгрессінің арқылы да һәм біз енді татар регионларда, төбеклерде татар милләтінің бердәмлек елы бара. Һәм Татарстан Республикасында туған телләр һәм бердәмлек милләтнең бердәмлеге елы бара. Шуңа багышлап бу форумда үткәрдек. Әйтеп китәргә кирәк. Беренчедән безнең инде бу форумда катнашты 224 кеше. Күбесе фән хезмәткәрләре, галимнәр, төбәкчеләр и җәмәгать монда дин әһелләре дә 21 регионнан безнең килделәр. Россия Федерациясының күбрәк инде Башкортстаннан 89 кеше булды, Татарстаннан 51, башка регионнардан 84 кеше без чакырдык. Без кешене чакырып бетеп булмый. Монда Кырымнан да бар. Күбрәк игътибар иттек Идел Урал һәм Көнбатыш Сибирьнең беренче төбәгенә. Монда Кырым, Марий-Эл, Удмуртия, Ямал-Ненецкий округ, Алтай, Пермь төбәк крайлары, Ульяновск, Пенза, Саратов, Самара өлкәсе, Оренбург, Киров, Челябе, Свердловский, Тюмень, Омск, Томск, Кемерово өлкәләре һәм Мәскәү шәһәре. Милләтләрен караганда, милләт безнең күбрәк татарлар, татар темасы буенча. Күбесе татар, аңа карамасына безнең белән 9 рус кешеләре булды. Маридан 2, башкортлар 4 кеше, мордвалар 2, удмуртлар да 2. Менә караганда инде статуслары буенча шуның арасында 28 кандидат наук, күбрәк тарихчылар, сельхоз наук, технический, менә монда минем белән утыра кандидат исторический, менә бу Шагаптдин Марҗани исемендәге институттан, һәм энциклопедия институтыннан безнең коллегам Лилия ханым. Алар бына и 6 доктор наук булды безнең, музей хезмәткәрләре 24, укытучылар 23. Дин әһелләре 9, мәдәният хезмәткәрләре 18, артистлар 4, предпринимательләр 7, студент-аспирантлар 7. Безгә кайсы вакытта әйтәләр, төбәкчеләр арасында күбрәк олы кешеләр дип, без бу традициянан китә башладык. Һәр яшьләрендә күп чакырабыз. Безнең бу тапкыр 25% яшьләре. Ул без ротация үткәргә уйладык. Без кайсылар ачудан нигә безне чакырмыйсыз? Без позитив, эффективно эшләүче кешеләрне чакыра башладык. Күп кешене җыеп бетеп булмый. 200 кеше бик булай да күп. Үзегез беләсез, беренчедән пандемия заманасы, икенчедән финанс һәм техник нәрсәләр. Монда бу форумны күбрәк безнең конгресс ярдәм итте. Ләкин Камил Алимович Шаблязов ярдәм итте, аның ярдәме буенча. Шуннан әйтеп китәсем килә, безнең программаны караганда, без программа әзерләнде бик, уйланып безнең монда 140-ка кадәр кеше чыгыш иттеләр. Монда чыгыш булды безнең беренчедән 3 секция, без 4 уйлаган идек, урыннар җитмәде. Шуның өчен күбрәк кешеләр булды. Икенчедән пленар утырышта 12 доклад булды һәм приветствиялар, сәламләү. Һәм әйтеп китәргә түгәрәк өстәл булды. Анда бу түгәрәк өстәлдә фәнни методик семинары шикелле формасында ул. Без анда 8 сорау куйган идек, ләкин күбесен әйтеп өлгермәдек. Безнең менә 18-19 20 майда булачак Мөслимдә Аксабан туеның алдыннан махсус конференция, ул традиция әйләнде. 4нче тапкыр без үткәрәбез. Аны үткәрәбез Мөслимдә, Татарстанда һәм Туймазга күчеп анда 2нче көн. Шунда без методик семинарын махсус яңадан үткәргә уйладык. Һәм безнең 100-гә якын китап презентация булды. Шуларның арасында biz 7-8-9 kitapны матур итеп менә итеп чыгардык. Менә мондалар яталар. Минем коллегам, мәсәлән, мин әйтеп китәсем, менә Рөстәм әфәнде тарих институты, бу сезгә таныш китап булса да, ләкин бу китап турында махсус сөйләп китте. Һәм безнең 88 яшьлек олы ветераныбыз менә 2 томлы китап чыгарган. Наил Сайдашев, ул Лениногорскидан. Менә аның китабын мин сезгә бүләк итәрмен хәзер. Ул үзенең китабын тәкъдим итте. Шуннан Пермьнән килгән делегация 2 китабын тәкъдим иттеләр. Менә аларның 2 китаплары. Шуннан соң безнең Тайчи дип менә матур гына чыкты китап бу Омск өлкәсендә. Галиева бик яхшы гына этнограф үзенең китабын тәкъдим итте беренче тапкыр. Без әле Омскида үткәрбез, шунда да күтәреп. Менә Башкортстаннан беренче китапны тәкъдим иттеләр һәм Омск өлкәсеннән. Менә мин сезгә күрсәтеп киттем, без бит Татарстанда күп төрле китаплар чыгарып бара. Менә мин үзем генә ел сайын конференциялар үткәргән китаплар, шундый бара ел сайын. И менә монысын инде күрсәттем. Менә минем коллегалар хәзер, алар да бераз әйтеп бирде. Рөстәм әфәнде безнең методический семинарда һәм китапларны тәкъдим иткәндә ул чыгыш белән әйтте, чыгышта сөйләде күп нәрсәләр турында. Менә бу китап турында һәм сословиялар турында, нинди проблемалар татар башкорт арасында бар, матур итеп кенә без аны кычкырмыйча гына эшләргә тырыштык, ачырга. Авылларның, һәр авылның китабы булырга тиеш
һәр авыл китабын язып чыгарса, менә без башкорт дип язган авыллар бар. Мәсәлән, бу Мишәр авылы инде Башкортстандагы Үдрәк баш. Менә бу апа безнең үзе Филиз апа презентациясын китабын сөйләде. Менә бу китапны карасаң, ул башкорт дип язылса да, уже әйтеп була бу татар авылы дип. Менә шулай ук без һәр авылның китабын язсак, һәр кешенең паспорты шикелле, безнең проблема булмаячак. Ул автоматически ул проблема чишеләчәк. Без кычкырудан бер файда, кычкырмаска кирәк, күбрәк эшләргә кирәк. Моның өчен беренчедән төбәкчеләрнең эшләре булай да баралар, үз акчасына эшләр күбесе, спонсорлар ярдәм итә. Икенчедән галимнәр, менә минем коллегалар монда 2 галим утыра, мин бүген чакырга әйткәнем төбәкчеләрендә, ләкин еракта яшәгәч, аларны чакырып тормадым, Чистопол һәм башка җирдән. Вот, менә бергә эшләсәк, без Тарих институты, энциклопедия институтын без яхшы эшлибез электән. Археология институты, безнең институтлар бераз артка калалар, Башкортстанлылар актив эшли. Ләкин әйтеп китерәк, бу форумда бик күп катнаштылар безнең Башкортстан галимнәре, Башкорт университетыннан, Башкортстан фәннәр академиясеннән, безнең Тарих институтыннан, энциклопедия институтының галимнәре булды. Менә аларда әйтеп китәрде дип уйлыйм, аларның фикерләрен. Кирәк булса мин өстәр алдан. Альберт әфәнде, ни өчен менә сез әйттегез, безнең галимнәр бераз артырак калды, Башкортстаннар актив эшли дип, ни өчен менә шулай артка калдык без? Монда сәбәбе берне яктан безнең вообще галимнәр инертныйрак Татарстанда. Монда система дөрес уйланмаган. Мине дә гаепләп булмый, сез дә гаепләп булмый, монда хуҗаларга әйтергә кирәк аны. Минем темам түгел ул. Академияны нигә яклап яшәделәр. Без күбрәк зур китаплар чыгардык инде менә татары, 7 томлалар кирәк. Но без төбәккә игътибар, безнең Татарстан галимнәре арасында әле күптән түгел генә краеведларга һәм төбәк тарихына булай югарыдан карый торганнары. Бу фән түгел дип. Ләкин татарның тарихы 1500 еллардан бирле 52 еллар без инде булай гына алабыз, хәтта башка территориялар иртәрәк кергән Мәскәү дәүләтенә. Безнең бөтен тарих, безнең гореф-гадәтләр, тел авылда сакланган хәзер дә. Шуның өчен менә авылларда мәктәпләрне бетерү һәм ул милләткә бик каты сугу дигән сүз. Шуның өчен авылның тарихын өйрәнү, менә хәзер безнең 31-2-сендә предпринимательләрнең форумы була. Шунда безнең махсус секция татар авылының тарихы. Улай гына куелмаган, предпринимательләр дә ярдәм итәргә тиеш. Шуның өчен монда галимнәр, төбәкчеләр, предпринимательләр, этнотуризм белән эшләүче кешеләр дә кирәк. Дин әһелләре дә. Бергә эшләсәк, безнең алга барачак. Ну, безнең татар халкының потенциалы зуррак башка милләтләргә караганда. Ләкин безнең бердәмлек җитмәй. Шуның өчен безнең менә галимнәр институты арасында көрәш бара торган иде. Менә отрицательном плане. Ак көрәш түгел, көнләшү. Эш бармады. Ләкин кайсы институтлар бик матур гына эшләп бардылар, ләкин аларның охват теге ареалы бик зур булмады. Мәсәлән, энциклопедия институтлары үзләре әйтәләр, алар менә күбрәк Пенза ягында, Ульяновск ягында, Самара ягында эшләделәр. Эшләре бара, Татарстанда һәр шөгыльләнәләр. Тарих институты элек бик күп эшли торган, соңгы елларда күбрәк глобаль китаплар чыгардылар. Археологлар тоже читкә бик күп йөрмәделәр. Ияли институты, Галимҗан Ибраһимов институты, алар инде күбрәк йөрүделәр. Томскида, но алар фольклор, күбрәк литература материаллары белән шөгыльләнделәр. Алар Томскида, Курганда булдылар, Төмендә булдылар, Оренбургта китапларда чыгып торды. Инде Рөстәм әфәнде, сез әлеге конференциядә дип катнаштыгыз. Менә әйтеп киттек, Альберт әфәнде әйтеп китте. Проблемалар күтәрелде дип. Ниндирәк проблемалар күтәрелде? Монда бик күп проблемаларны күтәрмәкче идек без. Кызганычка каршы вакытыбыз җитмәде. Шуңа күрә иң мөһим проблемаларның берсе ул чыганаклар белән өйрәнү, ничек дөрес итеп эшләргә алар белән, ревиз сказка материаллары белән, метрик китаплары белән һәм бүтән архив чыганаклары белән ничек дөрес итеп кулланырга, төбәкчеләргә ярдәмгә ничек килә алалар ул чыганаклар. Шуның турында сүз бик күп алып бардык, чыгышлар ясадык. Тугәрәк өстәлдә, мәсәлән, мин үзем менә ревизский сказкалар буенча ясадым инде чыгыш, ничек дөрес эшләргә алар белән, ничек нәрсәләр алар, нинди мәгълүмат бирәләр кешеләргә, өйрәнүче кешеләргә, галимнәргә, төбәкчеләргә. Һәм метрик китапларга да күз салдык. Анда бик ул теге мөһим источник дип аңлаттык инде, нинди алар файда китерә шәҗәрә ясаганда халыкка үз тарихын белер өчен, үз тамырларын һәм шул шәҗәрәләр турында шулай ук тукталып калдык. Шул сорауларда төрле фикерләргә килдек, фикерләштек.
төрле фикерләр алыштык. Һәм тагын әйтәсе килә, кызганычка каршы әйтеп торам, вакытым җитмәде. Шуңа күрә без кайсы сорауларны ала бирсә майларга иттек инде теге перенести дип әйтик инде шул. Тагын түгәрәк өстәл бик ул әз вакыт булса да бик анда киң сораулар булды. Минемчә ул бик файдалы әйбер булып чыкты. Төбәкчеләргә дә, галимнәргә дә. Киләйме бүлдерәм гафу, менә без сөйләшергә яратабыз гомуми сүзләр белән. Бердәмлек, киң сораулар, түгәрәк өстәл. Бердәмлек нәрсә? Киң сораулар нәрсә? Темалар күп нәрсә? Конкретика. Сез бит анда барып, без бердәмлек кычкырып кайтмадыгыз? Юк инде, бердәмлек монда мин әйтәсем килә, монда татарларны бүлмәскә типтәрләр, мишәрләр, Казантар татарлары, Астрахан татарлары, Сибир татарлары, Крым татарлары барысы да бер татар милләте икәнлеген күрсәтәсе килә. Булай бүлеп итеп тегенә ул бик тегән ничек дип инде әйбәткә бармый. Шуңа күрә без барысы да анда килгән кешеләр, анда татар төбәкчеләре бит инде. Шуңа күрә алар барысы да үзенчәлекле, үз тарихлары бар, мәдәнияте. Шуңа күрә барысында кирәк карарга в комплексе шулай дип әйтик инде. Барысында тарихларын да, мәдәниятен дә, киләчәктә дә шулай итеп бергәләп шулай эшләргә кирәк дип. Мин сезгә өстәп кенә китәм, Рөстәмгә туктаттым инде, гафу итегез Рөстәм. Монда менә безнең хәр бик увлечение китте, гапла группалар әйме, мәсәлән. Ул бер милләтне төр бүлү, бер яктан кызык нәрсә, ул биологический нәрсәләр әйме. Но хәзер бит милләт бу беренчедән тарихи, мәдәни берләшмә. Монда аны социологический карар кирәк. Анда безнең менә төбәрәк төрле сораулар күтәрелде, мәсәлән, музейны ничек төзергә. Менә әле без күптән түгел Бөтен дөнья татар конгрессы һәм безнең оешма бар. Россиянең татар авыллары, Фәнир Галимов алып бара, һәм безнең оешма инде төбәкчеләрнең. Без игълан иттек, махсус менә положение бар. Беренче тапкыр без үткәрәбез частный музейларның, не дәүләт түгел музейларның конкурсы. Менә бу конкрет эш, анда эшләр безнең күп күтәрелде. Шуның өчен менә әйтергә кирәк. Безнең менә монда хәзер шәхси музейларның мода әйләнә башланды. Анда бик кызык әйберләр, мәсәлән, менә Балык бистәсендә Нурулла Гариф үзенең музейны ачты. Мина шуңа охшаган музей табылды, бик матур булды Пенза өлкәсендә. Башкортстанда мин күрдем. Башкортстанда менә миңа бер әби күрсәтте Туймаз районында, Матур Шаран районында үзем менә музей төзим. Ул эшләр бара. Себердән без һәр конкурс игълан иткәч, бер менә конкурска 8-гә якын проект уже җыелды, эш бара безнең алда. Менә мин шуның өчен үрнәк итеп китаплар язу методикасы буенча да без күтәрдек, ул ничек язылырга тиеш. Менә бу китап безнең элек күтәрелгән проблема буенча һәр без түгәрәк өстәлнең нәтиҗәсен нәрсә итәргә уйладык. Китап итеп бастырырга һәм төбәкчеләргә тәкъдим итәргә брошюркамы, ничек 100 битле булырмы, без аны итәбез. Ничек менә архивларда эшләргә, ничек метрикаларны өйрәнергә, ничек музейларны ачырга. Һәм менә безнең бик менә Михаил Валерьевич Черепанов та булды, һәм Кандыравында безнең Юрий анда бер музей җитәкчесе бар. Алар менә Бөек Ватан сугышында үлгән бөек татарларның кемдер кайдар күмелгән, орден тапшырылмаган, шуларны күтәреп, ул да проблемалар күтәрелде, андый зур сораулар булды безнең. Менә бу шәхси музейлар конкурсында ничек катнашырга, каядыр гариза җибәрәсеме, кайчан булачак, ничәсенә хәтле үтәчәк? Ну, беренчедән без инде аны январьдан башлап җибәрдек. 1 февраль дип әйтсәк, дөресрәк бу январьның азагында без монда проектның формасын яздык, менә безнең положение бар. Без аны сайтка куйдык һәм тараттык. Кемнәрне мин беләм, мәсәлән, мин 30-га якын кешене беләм, музей белән хезмәт итүче махсус. Алар районнар буенча тараттык администрацияларга. Һәм монда инде проект формасы. Беренчедән без инде видео тасмалар язып, фотографияларга безгә җибәрә һәм текстын язып, ничек музык төзелгән или проект төзиләр. Анда менә безнең беренче юнәлеш була, мәсәлән, музей, табигать музее. Икенчесе авыл музее. Өченчесе тематический музей темамда археология, хәрби тарихи музей, мәсәлән, музей мемориал, кемгәдер багышланган. Менә шулай юнәлешләрне иттек, һәр аларны тәкъдим иттек менә. Эш бара ул хәзер. Җиңүчеләргә Җиңүчеләргә без махсус призлар булачак. Монда беренчедән призлар инде дипломнар, сертификатлар, икенчедән монда безнең матди ягында да уйладык, бераз финанс мәсьәләсе дә уйланылган. Һәм бүләкләр булачак, китаплар, башка бүләкләр, может быть, киемнәр, милли матур бүләкләр, дөбәтәйләр дә, шундый рактан уйларбыз. Безнең эш бара хәзер. Августта без аны
Безнең форум булачак Омскида, без анда инде бу проблеманы нәтиҗә эшләп тапшырырга итәбез бүләкләрендә. Бу беренче тапкыр гына әле безнең опыт, беренче опыт. Без инде игътибар чынлап та әйттек, Башкортстан үзегез беләсез проблемный регион, анда да кирәге. Менә безнең форумның нәтиҗәсе дип әйтергә була. Менә Харбик Башкортстан татарлар төбәкләр активизация башланды. Хәзер һәрбер кеше авылын өйрәнергә тырыша. Менә безгә хатлар китте. Без бит монда беренчедән менә без тәкъдимнәр белән чыктык. Менә әйтеп куйым. Безнең форумның резолюциясын игътибар итеп карасаң, анда язылган менә мондый моментлар бар. Мәсәлән, без инде 21 елда без җыеп чыгарга итәбез 2 зур китап. Бу справочник шикелле, беренчедән татар авыллары. Татар авыллары Евразиядә. Бүтән булган татар авылларының информациясын җыеп, без тәкъдимне чыгабыз төбәкләргә. Икенчедән без татар төбәкчеләренең буенча бүтән информация җыябыз. Ул бик зур эш дип әйтергә була, чөнки ул кирәк тә. Шуннан соң менә бу форумның нәтиҗәсе нәрсә булачак? Без китап чыгарабыз. Анда Башкортстанга игътибар итәчәкбез күбрәк. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, без инде безнең менә хәзер кечкенә генә комитет эшли конгресста, ул юк элек. Ул координирующий центр шикелле үзәк. Мин аны җитәклим үзем. Без хәзер шактый гына зур эшлибез. Халык безгә игътибар итә, тәкъдимнәр белән чыгалар. Потом безнең менә монда без чыктык, безнең Татарстан фәннәр академиясе һәм Министерство культурага тәкъдим белән әкренләп төзи башларга берничә томлы китап. История татарских городских слобод. Бу бистәләр тарихы. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, татар авыллары һәм бистәләр, авыллар һәм кечкенә авыллар, зур авыллар турында монда юкка чыккан авылларында игътибар алырга. Безнең менә күп регионнарда, мәсәлән, Азнакайда андый махсус китаплар чыкты. Шуның өчен без аларның опытларын, дәрәҗәсен таратырга тиешбез. Шуннан бер момент әйтергә кирәк. Безнең Казанда күп кенә мероприятие үтә, ләкин Казанда бер зур форумда үткән юк. Без аны да уйлыйбыз. Казанда, мәсәлән, безнең бер фикер бар, конференция, форум булыр, татар Казаны тарихы, бүгенге көне һәм киләчәге. Ул Казанның. Потом безнең менә игътибар ителмәгән эпиграфия, кабер ташлар. Без аларның турында күпме кычкырабыз, кабер ташлары. Эпиграфика буенча, менә минем монда русча әйтелгән, татарско-мусульманская эпиграфика как составная часть духовной жизни и культуры татарского народа. Изучение, сохранение, благоустройство, музификация, использование. Менә шундый бер зур форум үткәрсәк, перспектива, без менә мөфтият белән сөйләшергә, безнең мәдәният министрлыгы, мәгариф министрлыгы, конгресс һәм башка РИУ инде, башка оешмалар белән берләшеп, тарих академия наук инде, без менә ул эшләрне алып барабыз. Менә Уфадан без менә сезгә әйтәсем килә. Уфада без очрашулар үткәч, күп төбәкчеләр һәм галимнәр беренчедән таныштылар, якын бер-берсен беләләр. Хәзер менә мин Мөслимдә үткәрәм 18-19-20-сендә Мөслим хан Туймазада конференция, күп кеше үзе язылды. 21-23 апрельдә безнең Пензада Теневскийның 100-еллыгына башланган зур конференция була. Анда да күп кеше килә хәзер. Менә безнең делегация был зур була Татарстанның. Шуннан соң без Башкортстанның галимнәре белән кайсылыгына элемтәгә кирдек, сугышу түгел. Именно эффективны бергә эшләргә. Ул да зур нәрсә. Мәсәлән, Зулкарнаев төбәкчеләре Башкортстанның безнең форумда катнашты. Безнең бит форум былай гына үтмәде, безнең анда Татарстанның вәкиллеге дә булды, вәкиле дә, безнең конгрессның да вәкиле булды. Без рәсми кешеләрне дә чакырдык, алар да килде. Монда аны үткәрүче апта без тәүдә куркып та йөрдек, андый провокациялар булган мөмкин дип. Ләкин күз тимәсен, безнең бик матур гына үтте. Без әле кычкырып та сөйләмибез, әле менә безнең әле әйттем сезгә Мөслим дип. Безнең Кайбыш районында әле конференция булачак, районның 30 еллыгына. Вятский поляна, теге Нухрат Оланы районында безнең әле мероприятие. И самый зуры безнең алда Омскида әле форум үткәрәбез, 6-нчы форумны. Ул Сибир регионына игътибар итәбез күбрәк. Вот Башкортстанны без барып кайту дөрес дип әйтәм, чөнки әле нәтиҗәсе булачак. Без беренчедән һәр Башкортстандагы күпме зур галимнәр, татар галимнәре игътибар иттек күбрәк. Һәм бергә эшләсәк тә күп кешене белми торган әле. Һәм Башкортстанда күпме төбәкче эшли, актив эшли. Күбесе аларның күренмәде. Хәзер менә хатлар китте. Язмалар, эшләр бара безнең, язышлар. Менә ул мәсьәләләрендә күтәрергә кирәк. Аны без менә шулай дип уйлыйбыз. Менә хәзер Сабантуй алларыннан безнең мәсәлән Кузбасстан килгән делегациядан 5 кеше булды. Аларның Кузбассның 300 еллыгы. Роль татар
освоение Кузбасса деген тема бойынша мына конференция. Әле көптен түгілен Челябі өлкесінен шықтылар. Татар Южна Урала деген конференция өткерген. Мына қарандашларға керегенде вақыт көп керек, вақыт жетмей. Ләкин ол тема барачақ, чөнки бірінші тапқыр 2 ел элек біз Сафакөл районында көрген өлкесінде өткерген ек. Татар Южна Урала и Заурали. Мына біз енді ихтибар етеміз көбірек татарлардың түркімлерінен ничек яшилар ауылларға һәм татар милләтінің киләчәге, демография проблемалары, біздің мәгариф системасы, тілні үзгәртү, үстерү һәм башка проблемалар. Менә бу Казанда форум үткәрергә ниятлибез дидегез. Әле түгел даталары билгеле түгелме аның? Юк әле пока без планда, мен уйлыйм, аны 22 елда уйларбыз инде аны. Ул алда безнең пландар. Аны әзерләнеп, матур итеп үткәрик. Казан все-таки ул зур башкала, зур шәһәр, анда уйнап кына үткәреп булмый. Уйлап эшләргә кирәк монда. Мин аны лектән күтәрәм беренче тапкыр, әле аның исеме дә юк. Быел аны игътибар итеп уже җитәкчеләр дә аңлый башладылар кирәк Казанда. Чөнки безнең православный Казан дигән бар, нигә татар Казаны булмаска тиеш. Менә Кабан күлендә беләсез, анда безнең элек борынгы зияратлар, үзем 98 елда казучылар булдым. Ләкин анда чиркәү күтәреп куйдылар, ләкин анда бит татарның да рухы бар. Нигә оныттык? Анда күтәрә кирәк. Чиркәү булгач мәчеттә булырга тиеш. Ул менә Казан Кремле шикелле. Аннан соң менә мин игътибар итәм, китаплар күбесенчә рус телендә. Бу махсус эшләнәме менә руслар да, татарлар да тормыш белән кызыксына? Беренчедән әйтерим, китапны кайсы телдә чыгсансы зыяны юк дип әйтәм. Чөнки китап ул китап, аны безнең татар бик акыллы халык, русча да укый, инглизчә дә укыйлар хәзер. Монысы бер. Аны бит күп китапларны менә, мәсәлән, Найлобиның чыккан китабы русча, ул хәзер татарчага тәрҗемә итәм дип әйтте. Күбесе яза белми татарча, ул проблема бар әле безнең. Безнең галимнәрнең күбесе 90% русча яза. Казанда да. Татарча язучылар бик күп түгел. Но безнең бит күп чыккан китапларны без бит аны тәрҗемә итеп мәкаләләрен перепечатка, газет, район газетләрдә чыгарабыз. Анысы да бер форма. Ул зыян түгел. Ну татарча китап чыкса, без популяр формада кирәк күбрәк. Аны чыгару безнең татарча да укыйлар, укыган, русча да укыйлар, укыган кеше. Укымаганы бер китапны да укымый. Шуның өчен аңа зыяны күрмәйм мин. Русча булса, аның аудиториясы зуррак та була. Чит илләргә китә, мәсәлән, татар теленнән инглизләр укымый, русча укыйлар. Анысы да мин аны әйтмәйм, ул безнең алда перспектива татар телендә дә язырга кирәк дип уйлыйм ул китапларны. Инде әлеге форумда археологлар да булгандыр дип уйлыйм мин. Археологлар без бит археологларны махсус җыймабыз, галимнәрне махсус җыймабыз. Без чакырып, сойлап кына кирәк галимнәрне чакырып. Без форумда бөтен кешене җыйып тордык. Менә кайсы вакытта безнең форумны буташтыралар, фәнни конференция бар. Ул бер түгел. Форум ул беренчедән оештыру. Безнең махсус берләштерү галимнәрне, төбәкчеләрне, җәмәгатьчеләрне, дин әһелләрен, кем тарих белән кызыксына. Беренче чират без татар авылы турында уйлыйбыз. Аның бу тарихы юкка чыккан авылларында алабыз. Исән сау авылларда алабыз, тарих авылларны, борынгы авылларны. Аларның бүгенге көне ничек бара, и перспектива 50 елдан, 100 елдан ничек яшәячәк бу татар авылы. Менә шул проблемаларны без дә күтәрәбез. Менә Татарстанда да авыллар битеп бара бит инде, әйме? Бар андый проблема. Үзебездәге татар авылларын саклый алмаганна, Башкортстандагы ярым татар, ярым башкорт авылларын саклый алабыз микән? Мин монда ул общий проблема Россиядә. Россиядә күп авыллар югалып бара, ул татардан. Әле игътибар иткәндә татар авыллары әле бик югалмый, башкалар караганда. Менә демография буенча алганда бит монда бит сәбәбенең беренче экономика бер. Потом хатын-кызлар элекке шикелле хәзер гарип яшәсә килми балаларын авыр, әйме? Шуның саны игътибар. Әйтәләр кайсы вакыттан акча юк, шуның өчен балалар юк дип. Менә бай илләрдә балалар әзрәк тә. Интеллигентный ханымнар үсә, ирләр үсә, акыллы. Аңа ул общая проблема глобализацияның беренчедән авылдан китә инде бөтен экономика, җимерле авыллар. Икенче яктан авылга дача төзеп булса яшәр кайтырга тырыша, анысы төп искә алып. Монысы демография проблемалары, монда авыл, но сакларга ул монда демография проблемасыннан тора беренчедән. Һәр татар семьясында 3 бала булмаса, безнең перспектива юк. Менә немецларның бер семьясында 0,8, безнең 1,7, урысларда гафу итегез, урысларда 1,7, бездә 1,8, чеченнарда 9,6, Урта Азия халыклары 12-13 бала бер гаиләдә. Менә ул проблема демографический монда. Россиянең проблемасы ул бик каты. Ул Россия дәүләтендә бара, безнең генә түгел ул. Без бит Россиянең составында.
Инде монда демография бит ул шул ук икътисадка барып тоташа. Монда авыллардагы Булсайт. икътисад турында да икътисадка да игътибар итәргә кирәктер. Эш урыннары булдыру, шул ук балалар бакчалары, шул ук мәктәпләр. Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә шулай инде ул менә тел мәсьәләсе дә бик мөһим әйтәсе килә менә бит инде катнаш семьялар урыс белән катнаш бүтән халыклар белән катнаш гаиләләрдә татар телен белмиләр. Шуңа күрә ул менә тоже ассимиляция белән бара бит инде шул тоже. Шуңа күрә менә күп халык авыл халкы шәһәрләргә китә дә, шуның белән монда алар үз малай родиналары дип әйтик, онталар, шуңа күрә теге тарихларын да онтып китәләр дә, үзләренең тамырларын. Шуңа күрә бу бит бик мөһим әйбер, бәйле әйбер. Төбәкчеләр, краеведение, тарих, киләчәк, барысы да шул бер ничек дип әйтсен, цепочкада баралар, барысы да икесе дә. Шуңа күрә менә киләчәктә без алар берсе менә шул төбәкчеләр белән бергәләп эшләп, менә шундый китаплар чыгарга, менә бу китап кебек Татар-Уфимская уезы дигән буда тандемда булган китап инде. Бунда төбәкчеләр дә бик күп өлеш керттеләр, күбесенчә һәм галимнәр, менә булар икәүләшеп, алар менә шулай тандемда эшләп, менә шундый шәп китап чыкты. Моның бик әһәмияте зур. Монда һәр кеше, шул авылдан чыккан кеше үзенең тамырын карап, эзләп, табып, 17нче гасырның яртысына хәтлек, икенче яртысына хәтлек шәҗәрә төзергә мөмкинлек бирә бу китап. Шуңа күрә монда бу һәм аларның үзләренең монда татар икәнлеген күреп тора. Менә бу китап күрсәтә. Монда чыганаклар буенча язылган, бу архив чыганаклар буенча бернинди ялган монда юк. Монда бу архив чыганакларга таянып язылган, нигезләгән китап чыккан да бу. Менә бу китапны алганда безнекеләр элек күп китапларны безнең Татарстанда легенә Бәрәкә турында, авылы турында китап чыкты. Ютаз районында да казучылар алып идем 2011-12 елларда. Археология каберташларын өйрәнеп чыктык, ләкин безнең материаллар кермәгән. Күбрәк Башкортстанның 5нче, 6нче, 7нче ревизияларга игътибар иткән. Анда башкортча словесын алып, бит менә 1нче, 2нче, 3нче ревизия ул Мәскәүдә, 4нче Петербургта, аларны кертмәгән. Менә хәзер бу китап инде этәргәч булды. Моны татар Уфимская уезда китабы комплексный ягънигә бирә. Этәргәч булды. Этәргәч. Менә хәзер халык укый башладылар китапларны. Кызыксына башладылар. Менә элек мен карый торган китап Бөек Ватан сугышы, граждан сугышы. Башка бармый торганнар. Хәзер архивларга керә башладылар. Метриканы карый башладылар. Үзләренең. Менә үзем дә әле. Безнең бит татар 7 буынны белергә тиеш дип әйтәбез. Но бөтен кеше белми бит аны. Шуның өчен менә бу безнең төбәкчеләрнең эшләре, юнәлешләре менә без алып барган юнәлешләр. Беренчедән без табигатьләрне карап, икенчедән без табигать һәйкәлләренең уникаль объектларны, икенчедән һәйкәлләрне тарихи мәдәни һәйкәлләр, археология, эпиграфика каберташлары, ничек каберташларын сакларга кирәк, аларны өйрәнгә кирәк, тәртипкә китерү. Бер проблема бар. Әйтеп бетерим, шуны әйтерсең. Шуннан өченчесе инде архитектура һәйкәлләре, дүртенчесе бу менә промышленность объектларына кара. Менә Рөстәм Хәр әйтеп бетер, Каргалы мәсәлән, бистәсен белә Сеидовская, Оренбургта, аны үрнәк булып тора. Шуна менә без бу бер нәрсәне карап, моңа юнәлештә менә мин әйткән юнәлешләр һәм плюс архив материалы, музей материаллары хәзер бик зур файда китерәчәк. Үзең әйт хәзер. Менә монда тоже шундый бер проблема бар. Төбәкчеләр белән галимнәр эшләгәндә татар авылларының менә килеп чыгу даталары. Менә ул бик төрлечә була. Мәсәлән, алыйк менә монда бер авыл 1722 елда ул монда тәркәлгән. Әйме? Нәтиҗәсе бар, данлары бар. Но ул бит инде иртәрәк тә булган мөмкин килеп чыгу авылның. Мәсәлән, алыйк менә җир мөнәсәбәтләре белән бәйле документларны күтәрсәк, анда күреп тора грамоталар бирелгән җиргә кешеләргә, халыкка, әйме? Шул датада раслап авылның тарихы шуннан китә. Менә монда без мәсәлән алыйк ревизия материаллары, ул бик теге мөһим материал инде. Но нәтиҗәсе аның беренчедән алып 1722 елда авыл ешкан дип әйтергә булмый. Иртәрәк тә ешкан булган мөмкин. Шуңа күрә менә безнең табличкалар авылларда барабыз без. Табличкалар кайсы вакытта дөрес төзелмәгән. Менә дата основания поселка дип әйтәм. Шуңа күрә менә анысы тоже бик мөһим әйбер. Чөнки монда ялган тарих килеп чыкмасын өчен, шуңа күрә төгәл итеп төрле чыганакларга таянып язырга кирәк авыл тарихын.
Мына Рөстәм әйткәнгә мин метрикалар дип әйтәбез. Метрика һәм ревизия материалларын карап, авылның материалларын. Кабер ташларына да кирәк. Анда язмалар. Һәр соңгы вакытта кабер ташлары белән кызыксына башладым. Мин үземдән белән шөгыльләнә башладым, археолог буларак. Без элек игътибар итмәгәннәр. Анда бит башкача даталар да килеп чыга. Ничә хатыны булган, ничә баласы, кайдан килгән. Мәсәлән, былтыр 1-2 ел элек без Курган өлкәсендә эшләдек. Курган өлкәсендә 160 таш күп кешеләр чыккан. Малмыж уездыннан, Арча ягыннан чыкканнар, Чиләбе өлкәсеннән, Уралның башка җирләреннән, Оренбург ягыннан чыкканнар. Ул менә Рөстәм әйтер, әле белмим, Каргаланы әйтәбез бит, Оренбург. Шундый безнең зур бистә шәһәрләр булган, мәсәлән, Троицкий Чиләбе өлкәсендә, теге Звериная Головка Курганда, һәм киттек Тар аягы Иртышлар буенча һәм Читага барып җитәргә була. Татарларның шөгыльләнгән. Менә бу кабер ташлары да бик күп нәрсә бирә. Шуннан авылларның менә бер бар, авыл археологиясе дигән, һәм промышленность археологиясе. Менә мәсәлән без карыйбыз, игътибар итегез. Күп әле элекке кабер ташлары сакланган, я ташланган хәлдә. Менә Көнчыгыш Татарстанны алыйк мәсәлән. Көнчыгыш Татарстанда мәсәлән элекке авылларда 4-5 зиярат бар. Һәр зияратта 100-гә якын таш. Күпме кеше яшәгән, әле күбесе васка киткән җиргә. Менә карыйсың, әйтәләр, урысларның чыганакларында әйтәләр, мәсәлән, Бөгелмә уезды, шул якларда 1700 елларда русларга кадәр татарлар яшәмәгән, халык булмаган. Ничә подобно әйтик. Кабер ташлары бар. Казый башланган археолог һәйкәлләр менә һәр авылда да казу эшләре стратиграфия буенча өйрәнеп чыксаң, ул материал бирә. Менә Арчаны карыйк мәсәлән. Арчада 1996 елда мин раскопка алып бардым. Анда чыкты. Улы Мөхәммәднең акчасы. 1200 елга материаллар чыкты. Керамикалар күпме менә казып карадык. Әлик былай гына чыганакларда язганнар, күп нәрсәне карап чыкканда, менә раскопкаларда, казу эшләрендә бик материал бирә. Менә Казанның 1000 елы былай гына килеп чыкмады бит ул. Кайсы вакытта куркып сөйлибез, авылга 300 ел. Менә мин үзем Чиләбе өлкәсендә туып үстем. Безнең авылның материалы 1709 дип язылган. Метрикаларда, башка җирдә документларда чыганак. Завод, Каменский заводны обслуживали татарлар. Алтын тапканнар, тимер рудниклары, бакыр рудниклары. А мин анда бакчада 1652 елгы голландский гульден таптым акча, мәсәлән. Менә, пожалуйста, вам. Талер, точнее, гульден түгел, талер. Менә казу эшләре дигәч шундый сорау туды. Кайбер галимнәр дә әйтә, гади халык та әйтә, элек Уфада ди Казан ханлыгы заманында, хәзерге тел белән әйткәндә представительство булган Казан ханлыгының Уфада диләр инде. Менә берәр нинди доказательство бармы моңа? Мин мондый әкиятләр дип әйтмим. Представитель булган монысын чыганакларны карар кирәк. Мин әйтелмим һәр данный момент ни әзер түгел бу сорауга. Күп нәрсә безнең тарихта килеп чыга. Менә Тәтеш буенча әйтелә, мәсәлән, Тәтеш Чингисханның, Батуханның без әйтәбез Болгар дип ставка. Беренче булып ставкасы 3 ай булган Тәтештә. Менә монысын әйтергә була, андый фактлар бар. Уфада да булырга, Уфаны әйтеп кирәк, Казан ханлыгы вакытында Уфа Казан ханлыгына кермәгән, аның вәкиллеге булырга мөмкин. Анда Ногай урдасының җирләре булган. Менә бу Рөстәм әфәнде әйтеп китәләр ул, чөнки дала урыннарында и Уфаны эзләп карамасалар, бурынгы шәһәрдә аны сөйтәки руслар белән татарлар төзегән шәһәр. Башкортлар күбрәк алар күчмә халык. Менә хәзер күп вакыт әйтәләр безгә. Көнчыгыш Татарстан белән Башкортстанны карыйбыз территориясендә. Авылның исеме татарча, русча карыйбыз, русча һәм башкортча. Башкортча искажение бара уже. Русча карыйсың, рус исеме татарның шикелле. Халыктан сорыйң, авыл ничек шул русча әйтелгән исеме. Значит, монда татар авылы. Ничек сөйләшәләр, татарча сөйләшәләр. Кабер ташын карыйбыз. Башкортлар әйтә бездә моның авыл башкорт авылы дип. Ничек инде башкортларда кабер ташы булмаганмы? Алар бит күчмә халык күбрәк. Соң гына килгән бит ул аларга ул гадәт. А татарда һәр вакыт булган. Ул Алтын Урда вакытында булган. Вот. Һәм башка. Уфа тарихы турында сөйләгәндә, монда әйтәсе килә, Уфада татарлар 17 гасырның 2нче яртысында ук монда уже күренә башлыйлар. Мичряклар, служил татарлар, алар монда менә сторожевой линия булган, старый Закамская линия тирәсендә, алар шул бик зур польза китерделәр, төзеделәр, шул сторожевой линияларны, Закамская линия шәһәрләрне. Шуңа күрә монда бик төгәлләнмәгән ул әйберләр. Шуңа күрә монда архив чыганакларга таянып, киләчәктә алабырса әйбәт мөһим китаплар чыгар дип шунысы килә инде шул тема буенча.
Монда бик ул Башкортстан территориясе бик кызык. Монда җир мөнәсәбәтләре беренчедән өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә монда җир мөнәсәбәтләрдән башлап, шуннан авыл оешкан. Бүтән бездә, мәсәлән, алыйк Казанда, Казан губерниясендә монда бер сословие гына, бер тәүфил, бер катлам гына булган. Ясаклы татарлар, йомышлы татарлар булган, ә монда үзенчәлекле булган бер авылда 3 төркем социаль сословие булган инде. Мәсәлән, алыйк йомышлы татарлар, йомышлы мишәраклар, аннан соң ясаклы татарлар, киләчәктә типтәрләр кушыла инде, ясаклы татарлардан трансформация киткән инде. Һәм башкалар, монда мурзалар да булган, кайсы җирләрдә, кайсы авылларда керәшен татарлар да булган. Шуңа күрә монда барысы да бик шундый теге слойный, бик многослойный состав булган социальный. Шуңа күрә аны бик өйрәнергә авыр. Мәсәлән, алыйк ревизский сказкаларны өйрәнгәндә, шул авыллар буенча, Башкортстан территориясе буенча, анда бер авыл буенча 3-4 ревизский сказка булган мөмкин, бер ел өчен, 1816 ел алыйк мәсәлән. Бездә алай түгел, Казан губерниясенә карата, анда инде шул бер ревизский сказкада бөтен халык тупланган дип әйтәсе килә. Бүгенге Башкортстанны алсак, башкортлар үзләре дә монда килеп китте, андагы татарлар килде. Бүгенге көндә Башкортстанда башкортлар татарларга караганда азрак яшәйдиләр, аларның үзләре ачык әйтә, беренче урында анда татарлар, руслар, аннан соң гына башкортлар ди. Ничек тарихы шулай килеп чыккан соң ул? Монда килә, монда буталыш килеп чыкты архив чыганакларда. Әйтик, менә 1798 елда оешкан башкорт мишрак гаскәре. Анда 11 кантон булган инде, башкорт һәм мишрак кантоннарда булган. Бөтен халык, мөселман халкы, шул Башкортстан территориясендә яшәгән, алар башкирцы дип язылган ревизский сказка материалларында. Нәре бер Казан гаскәрендә бөтен халык, мөселман татар халкы да, чуваш халкы да, бөтен халык язылган казаки дип. Анда татар дип язылмаган. Аны үзен итеп күтәреп документларны кем яшәгән икәнлеген шулай итеп раслап кына була. Монда да шундый нәрсә. Шуңа күрә ул переписларда властьлар инде алар карамаганнар аны ул әйберләргә. Күбрәк шулай язып киткән дә, шулай шундый менә ничек дип әйтик инде ялгыш киткән. Монда әйтәсе килә, 1897 елда тел белән бәйле бит инде ул. Тел аны белән теге буталыш киткән. 1920 елда бүтән данлар булган. 1897 елда бүтән данлар, 1917 елда бүтән данлар. Шуңа күрә барысында менә шулай тигәл итеп карарга, аерым бөтен һәр авылны, һәр язны карарга кирәк. Перепислар материаллар буенча. Анда гына күренәчәк. Именно бу белешмәлек ул бик ярдәм итә бу сорауларда. Ничек уйлыйсыз, ни өчен шундый без бит күнеккән сөйләшергә Башкортстан белән Татарстан, башкорт белән татар халкы легелектән дус, тату, тугандаш, күршеләр дип тезеп китәргә булганнан да күп. Менә ни өчен соңгарыда шундый конфликт барлыкка килде? Мин дип ярышу, юк башкортлар, юк татарлар. Ул электриктән бара бит инде. Менә ул да мәсәлән алыйк 20 елларны алсак, республика вакытында төзелгән вакытларда инде һәр урыста әйтмешли, каждый хотел тянуть на себя одеяло. То есть монда бит инде Казан үзенә бер аерым теге ничек дип әйтик, центр дип әйтәме? Уфа үзенә бер центр. Әйтик, мәсәлән 19 гасырда Уфада бит инде татарларында күп булган, ул бит инде үзенчәлекле бер центр булган татарларның. Казанда татарлар күбесенчә инде 19 гасырның икенче яртысына гына күбелеше күчә. Авыллардан күчә башлый, Арчадан, купецлар, сәүдәгәрләр, мишаннар, башка катламлар. Күбрәк инде Казан бит инде 18-19 гасырда анда ул вакытта шукуны мәсьәләсе белән бәйле әйберләр белән инде татар халкы әз калган. Монда күбесенчә менә Казан Адмиралтейский слобода булган, инде татар халкы күбрәк яшәгән. Татарский слободада. Шуңа күрә инде монда Уфа күбрәк центр буларак үзенә тартмакчы булган инде. Менә шундый менә административ территориаль деление алык, мәсәлән Мензелинск язы. Ул бит инде тоже яртысы ул Мензелинск язының һәр Башкортстан территориясендә керә. Яртысы безгә керә. Ул бит инде элек бер регион булган. Ул бит инде Привраль регионы һәм без алабыз, мәсәлән Бакалы районы, Бишбуляк районы, әйме, менә Красна шул районнарны, менә Илишевский район, Ермекеевский район, алар бит инде барысы да шул хәзерге вакыттагы менә безнең
Восточный Татарстан районнары белән бер регионда бер язга кереп, бер элемтәдә шулай яшәгәннәр бит алар. Бер регион булган. Хәзер алар аерым бер республикаларга керәләр, шуңа күрә шундый гына буталыш, шундый гына ничек дип әйтик инде, сложность килеп чыга. Менә сез Башкортстанда булып кайттыгыз. Андагы татарлар белән мондагы татарлар белән ничек аерыламы? Көн күрештә. Мин аны әйтәләм, форумда гына түгел, мин бит экспедициялар, минем во-первых, хатыным Башкортстаннан, мин үзем Чиләбе өлкәсеннән. Аерылышы бик күп түгел, диалектовый гына анда бак сүзләр, мәсәлән, белмәйм, килмәйм, шундый. Анда башкорт белән бергә яшәгән башкортның влияниесе бар. Но дөресен әйткәндә, менә башкорт халкын алганда бүгенге безнең менә төньягын караганда Сибир татарлары һәм татарның төньягында, менә шул Барда ягын карагыз дигәндә, шул башкортның төньягын караганда монда иштәк компоненты. Бу Сибир татарлары Ханты Мансиларның татарлашкан төркемнәре буларның катламына кергән, безгә дә кергән татарга. Көньяктан караганда безнең Ногай компонент. Ул берләштерә бөтен татарны да һәм төрки халкын. Ногай компонент ул Сибир татарларда да бар. Ул башкортның 50% Ногай. Ләкин Ногайларның җирләренә килеп утырган бит алар башкортлар. Ногай компоненты. Безнең Чыгыш Татарстанда менә типтәр дип әйтәбез, күбрәк ул Ногай компоненты анда. Ләкин Минзәләгә кадәр Ногайлар булган анда йөргән. Ногайская дорога дип әйтәбез бит. Казакларның 20% кече җуз ул Ногай. Вот. Башкортларны әйттем инде. Собственно, Ногайлар үзләре дә, менә Дагестанда яшәүче Карачаева, Черкес 60% Кырым татарлары Ногай. Мишәрләргә кергән Ногай. Темниковларны әйтмим, Касимовский ханлыгында да бар. Казан татарларында да бар. Да, ул даже Казан татарларының, тем более, Казан артын алганда, элекке фин халыклары теге черемисләр Ногайлар белән кушылып, менә һәр Казан татарының төп төркеме шул бит инде. Берсе кичкенә, берсе антропологияны карагыз. Берәү элекке черемисләр, икенчесе чистый татар Ногайлар дип әйтегендәйме? Менә шул күчмә Ногайларның безнең компания, шуның өчен без башкортлар бер компонентка, бер кабиләләргә бүлеп ятабыз. Ул бит Алтын Урда заманнан килгән. Табыны да, там яны да, тегесе дә. Безгә әкият сөйлиләр бер-безне алдап. Алар безнеке, бу безнеке дип. Чөнки татарлар алга киткәннәр, безнең дәүләтләр булган. Күпме дәүләт булган. А башкортлар арудан китәлмәгәннәр әле. Аны да шуның өчен игътибар итәргә кирәк ондай нәрсәләрне. Без инде бүлеп, дөресен әйткәндә, без бит бик якын халык. Кайсы менә башкортлар үзләрен әйтә алмыйлар. Мин татармын, башкортмын. Бер гаиләдә башкорт, бер баласы, икенчесе. Бер дин, бер тел дисәндә була. 20 елларга да карай кирәк. 20 елда республикаларны төзегәндә күп татар яшәгән җирләр Уфим уездында башкортстанга биргәннәр. Малый Башкирия бар иде, зур Башкирия төзеп, аларны хәзер освоить итә алмыйлар, шуның өчен татарны башкорт дип язарга әйтәләр. Шул политика. Урысларны язмыйлар бит башкорт дип булмый, килеп чыкмый. Ничектер җирне бит надо төпләргә кирәк. Шуның өчен менә татарлар кемдер үзен татар дип яздыра башлый, материаль матди нәрсәләрне турында сөйләп тормыйбыз. Аның турында башка телевидение, радиода сөйлиләр инде туйганчы. Мин каршы, без татар башкорт белән бергә яшәргә безнең бер проблемалар тарихта да, эштә дә, хәзерге заманда, перспективада да. Ләкин без үзебезнең татарларны ролен күтәрергә тиешбез Башкортстанда, башка регионнарда. Безнең бүләргә тырышалар, чөнки без зур милләт, империя милләте. Безне Мишәргә бүләргә әйтәләр, Типтәргә бүләргә әйтә. Менә Мишәрстанга барасың, Пенза ягында, берсендә үзен Мишәр дип әйтмәләр, мин татар диләр. Ул чынлап та шулай да. Күренеп тора ул, менә Башкортстанда кушылып беткән анда. Мишәре дә, Типтәре дә, Казан ханлыгы. Менә мин үзем туып үскән Чиләбе өлкәсендә анда карасаң, безнең районда гына, әле минем бер авылда да күпме компонентлар бар кушылган. Бухарадан килгән халык бар, Сибир татарларыныкы бар, Казан татарларыныкы бар, Мишәре дә бар, Типтәре дә бар. Кушылган. Төрле вакытта килеп утырган, я сәүдәгәр, я рутниклар освоить, я восстание подавлять иткән вакытында или кашкан чукудан качуга килгән. Төрле төркемнәр килеп барганнар. Татар милләтенең бер зур сыйфаты бар. Без тик утырмыйбыз, күчеп тик йөрибез менә. Яңа җир излибез, сыйфатлы җир излибез. Һәр вакыт байырга әйтәбез, яшәргә әйтәбез байрак. Шуның өчен безнең менә психология шулай. Менә әйтим, татар нинди бар хәзер әйме? Нинди булырга тиеш? Беренчедән, безнең чит милләтләр караганда, төрки мөселман халкы арасында без иң образованный милләт, белемле милләт. Без китап милләте, без дин милләте. Без антропологияны караганда безнең ханымнар бик матур, җегетләр дә безнең матур. Без төрле антропологияле халык, ул да бик матур. Без дәүләтле милләт. Безнең менә татар милләте нигә бетмәячәк? Безнең менә монда, безнең бу җирдә дәүләтчелек психологиясе калган.
Казан ханлыгы, Кырым ханлыгы, Астрахань ханлыгы бу бетмәячәк. Темников монда без монысы менә бу зур нәрсә, ул психология буенча татарның безнең татарлар тынычланып яшиләр, руслашалар кайсылары. Хәзер яңадан китте процесс, яшьләр күтәрелеп татар телендә сөйләшә башладылар. Ләкин безнең менә бүгенге көндә бердәмчелек юк. Ярдәмчелек юк дип әйтик. Эгоизм бездә көчле. Бер яктан эгоизмның көчлелеге бер плюсы да бар. Ул талант, эгоистический булган шәхес кеше ул. Сәләтле кешеләр эгоист була по натуре. Шулай була да табигатьтән дә шулай. Бердәмлек булса ул общинность инде, мәхәллә системасы. Бездә мәхәллә системасын бетергәннәр, ләкин Пенза ягында барсагыз, менә авылларны карагыз анда. Мәхәллә системасы сакланган дин аркылы, хәзер алар менә күтәрелеп бара, берләштерү бара. Безнең шул гына җитмәй. Алдан татар милләте нинди булырга тиеш? Татар милләтенең перспективасы бар, мин ышанам. Нинди булса да без икенче дип әйтәбез Россиядә һәрвакыт. Без икенче булмаска тырышырга тиешбез һәрвакыт. Алда булырга тиеш. Конкурентоспособный булырга тиешбез. Безнең артка карап кына яшәргә тиеш түгел. 1052 елда Казанны алганнар дип без кычкырып йөрибез. Ул артта калырга тиеш, ул тарих. Без алда безнең авыллар ничек булырга тиеш, безнең балалар ничек булырга тиеш. Милләт булачак, безнең милләт үзгәрергә дә тиеш ул. Ләкин татар телен саклап, татар рухын саклап, милләт үзенең дәрәҗәсен күтәрергә тиеш. Куркып кына яшәмәскә, көтеп утырырга, кемдер бирергә тиеш дип. Үзен, һәр кеше үзен шәхес итәргә тиеш. Менә шунда безнең милләтнең булачагы бар, киләчәге дә бар.